Ысталык инструкциялар укып кына килми. Ысталык практика белән килә. Дәресебезнең практика өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Исәпләүләрне башкармыйча гына өлештә ничә цифр булачагын ачыклагыз. 26250 бүләм 25. Яхшылап уйлагыз. Җавап 4. Беренче тулы булмаган бүленүче 26. 26дан соң тагын 3 цифр. Димәк, өлештә барлыгы 4 цифр булачак. Алдагы бирем. Алсу туган көнендә сыйныфташларын конфет белән сыйларга тели. Бер конфет 19 сум тора. Әнисе Алсуга 1577 сум акча бирсә, Алсу барлык акчага ничә конфет ала алыр? Яхшылап уйлагыз һәм мәсьәләне чишегез. Ә хәзер чишелешнең дөрестлеген тикшерик. Башта беренче тулы булмаган бүленүчене табабыз. 15 19га бүленми. Димәк, беренче тулы булмаган бүленүче 157. Өлештә 2 цифр булачак. Ә хәзер түгәрәклибез. 157-не 160-ка кадәр түгәрәклибез. 19-ны 20-га кадәр түгәрәклибез. Димәк, 160 бүләм 20. Җавап 8. 8-не сынап карыйбыз. 19-ны 8-гә тапкырлыйбыз. 9 тапкыр 8 72. 2-не язабыз. 7-не истә калдырабыз. 1 тапкыр 8 8. Һәм 7 15. Җавап 152. Һәм ул туры килә. Язабыз. 157-дән 152-не алабыз. Калдык 5. Калдык янына 7-не язабыз. 57-не 19-га бүләбез. Сайлап алу ысулын кулланабыз. 19-ны 3-кә тапкырлыйбыз. 57. Димәк, без дөрес сайлаганбыз. 1577-не бүләбез 19-га. Җавап 83 конфет. Өченче бирем. Бирелгән мисалга таянып, мисалларның җавабын табыгыз. Ә хәзер дөрес җавапларны тикшерегез. Алдагы бирем. Аңлатмаларны өлештәге сан үсә бару тәртибендә урнаштырыгыз. Моның өчен аңлатмаларның җавабын табарга кирәк. Җавапны исәпләгән вакытта видеоны паузага куеп тора аласыз. Укучылар, дөрестлеген тикшерик. 504 бүләм 63. Җавап 8. 108 бүләм 36. Җавап 3. 192 бүләм 32. Җавап 6. 135 бүләм 27. Җавап 5.
Мисалларны үсә бару тәртибендә урнаштырабыз. Укучылар, без бүген дәрестә 2 урынлы санга бүлү алгоритмы белән таныштык. Сез бүген математика дәресендә уңышка ирешүнең ачкычын алдыгыз. Димәк, сез курыкмыйча иң авыр йозакларны да ача алачаксыз. Безнең дәресебез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.